Дөмеккере диме? Каткыры диме? Җитеп килгән угланнан да читенсенмичә, шундый кабахәт сүзләр сибәме? Юк. Янында бит җитеп килгән улы. Хәйретдин агайны ярый кешегә дә санамасын. Улы Зөфәре янында бит. Юк, сүгенгәнне ишеткәне бар Хәйретдин агайның. Дөнья булгач, сугышкалап та ала кеше дигәнең. Ләкин менә чын күңелдән каргануны күпме яшәп Хәйретдин агай беренче мәртәбә ишетте. Кем кемне каргый диделәр? Шушы Татарстанда, Зәй буенда тәмле сулы йомшак һавалы яз килде дә, терәлеп торган күршеләр, фронтовиклар, чордашлар, әле алай гынамы, белә Хәйретдин агай, бик яхшы хәтерли, алар бит әллә онытканнармы? Үзләре үк оныткач, бала-чагасын ничек хәтерләр? Токымнары. Кич җитте, Хәйретдин агай Кирамнарга таба атлады. Бүген ул урамдагы мал-туарны берәм-берәм игътибарыннан кичерде. Көтү кайта иде. Сыерларны кемнеке икәнлеген белергә тырышты, таныгач, хуҗаларын күз алдына китерде, кушаматларын, кем нәселеннән икәнлекләрен күңелендә нечкәләп барлады. Барган саен, уйланган саен, таныш хайваннарны күргән саен аның боек күңеленә кичке караңгылык сеңә барды. Язкилде авылы да шыксыз, җайсыз булып тоелды аңа. Чиләбе шикелле үк һавасы тынны кыса, дәрт көчне ала иде. Ул, соңарып, авылга килеп кереп, кайда кунарга белми аптыраган юлчы шикелле, сыер-сарыкларга сәлам бирә-бирә урман уртасыннан барды. Кайбер йорт каршында тукталып уйланып торды. Кем иде соң әле боларның бабалары? Ә, Шәйхетдин солдатныкылар бит болар. Ә менә болары Кылый Сәфәрнекеләр. Урыннары җәннәттә була күрсен. Яманатлары илгә таралмады. Ә сыерлар шул ук Пуф та пуф кайталар, күәс-күәс җиленнәре як-якка чайпала, кәҗәләр күзендәге мутлык та элеккечә. Ә кешеләр кыска гына вакыт эчендә үзгәрде дә куйды. Менә бу йорттагылар да аракы эчәләр. Без инде бөтенләй алкоголик. Урамга чыгарга бәдрәфе юк, аракыны чөмерә. Ә күршесе бөтенләй халыкта булмаганны былтыргы Сабан туенда сугышып, берсе өч елга төрмәгә утырды, берсе бүлнистә ята. Водопровод суы югары очка менеп җитә алмаса да, Аракы! Язкилде йортларының һәрберсенә язгы ташкын кебек ургылып агып керә. Бернинди тоткарлык юк шуңа. Беркайда да. Кираннарга барып җиткәндә нык ук күз бәйләнә башлаган иде инде.